بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد biz tafsir dərslәрен davam итәбез һәм бүгенге дәрестә без Ихлас сүрәсен алып китербез. Бу кыска, әмма тирән мәгънәле сүрә, бик әһәмиятле сүрә. Ул 112-нче санда килә инде. Коръәннең тәртибе буенча Мәккәдә ингән 4 аяттан торган, Аллаһы Тәгаләне сыйфатлый торган сүрәләрнең берсе. Моны инде балаларга да һәм кеше гомумән теге дин юлына басса да иң беренче ятлаталар, чөнки кыска, җиңел ятлана, мәгънәсе дә бик тирәнде, үтемле бит инде. Һәм әле аны иң сәбәбе дә бик мөһим. Менә ничек Тирмизи җыентында килә бит, җа мушрикин илә нәби саллаллаһу фақала инсаб лана раббака фаназалат һадиһи сура ди. Мушрикләр пәйгамбәр саллаллаһу алейһи янына килә дә һәм сорыйлар: үзеңне Раббыңны безгә тасвирла әле, нинди ул, сыйфатла әле безгә дип. Һәм шушы аят ингән Аллаһы Тәгалә турында, чөнки без беләбез, әндә мөшрикләр инде үзләрен путларына табынганнар, мәҗүсиләр айга, кояшка табынганнар, насаралар инде Гайса пәйгамбәргә табынганнар, яһүдләр инде Узайрга табынганнар, һәрберсенең үзләрен табына торган бит инде илаһләре булган. Һәм әйтәләр, син дә үзеңнең илаһыңны безгә әле тасвирла, исбатла әле, сыйфатла әле, нинди ул дип инде. Һәм менә шушы инде сүрә иңә. Бу сүрәнең инде фазиләтләре бик күп. Һәм менә алдагы дәресләрдә дә әйткән бит инде, шушы Ихлас сүрәсен, Фәләк, Нәс сүрәсен без аларның инде тәфсирләрен алдык, беләбез инде шулай бит. Белергә менә кыска намазда укыла торган сүрәләрнең без инде мәгънәләрен белергә, аңлата алырга тиешлебез. Чөнки шул вакытта гына без намазыбыздан укыган сүрәләребезне аңлап, тақвалыгыбызны арттырып, хушуклык белән намазыбызда ләззәт табып укый алачакбыз. Әгәр дә шулай булмаса, безгә әле күп тырышырга кирәк, намазыбыздан тәм табырга һәм тормышыбызда да шушы тәфсирләрне, шушы сүрәләрне тормышыбызда да кулланып файда алыр өчен. Шуңа тырышыйк, менә укыган сүрәләрнең мәгънәләрен белергә. Бигрәк тә менә бу мөһим булган кыска сүрәләрнең инде. Шуңа да Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям һәрбер әйткәнебезчә намаздан соң бершәр тапкыр укырга, иртәнге намаз, ахшам да инде 3 тапкыр һәм укырга кушкан. Һәм шулай әле йоклар алдыннан да без әйтеп киттек бит инде, Кул һуаллаһу, Фәләк, Нәсне укып үз-үзен эшкәрә торган булган. Әле менә Ихлас сүрәсенә килгәндә бер сахаба була инде, һәм ул намаз укый, Фатиха сүрәсен, тагын бер нинди сүрә, һәм тагы шушы Ихлас сүрәсен куша торган булган. Икенче рәкъәттә шулай Фатиха сүрәсен укый, тагын бер сүрә укый, һәм тагын Ихласны укый торган булган. Һәм инде сахабалар гаҗәпләнгәннәр, һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям янына барып сораганнар. Менә бер кеше ди, һәр намазда ди, шушы бер сүрәне укыгач, тагын Ихлас укып куя ди. Менә бу гамәл дөресме, ярыймы ул дип. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: сорагыз әле, ни өчен шулай укыяннар, җавап бирәмен ди. Һәм тегеләр баралар да Пәйгамбер саллаллаһу шушы кешедән сорыйлар: ни өчен син һәрбер рәкъәттә шушы башка сүрәдән соң инде шушы Ихлас сүрәсен укыйм ди. Һәм ул әйтә: нәрсә ди? Менә бу сүрәдә ди, Рахман, Рахимле Аллаһы Тәгаләнең ди бөтен сыйфатлары ди. Һәм мин ди яратам ди шушы сыйфатларны Раббым турында укырга ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу барып әйтәләр. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу әйтә, шушы Аллаһы Тәгаләнең исем сыйфатлары булганга мин укырга яратам дигәч, Пәйгамбер саллаллаһу нәрсә? Хуббука ияһа дахалака җанна ди. Шушы сүрәне ярату ди сине ди җәннәтле итте ди, җәннәткә кертте ди. Бу хадис безнең Тирмизи җыентыгында килә. Сахих хадисләрдән булып санала инде. Һәм әле менә Бухари җыентыгында килә торган икенче риваяттә шулай бар. А'я'җизу ахадукум ан яқра'a ثلث القرآن في ليلة
قال وأين يستطيع ذلك قال من قرأ سورة قل هو الله أحد في ليلة فكأنما قرأ ثلث القرآن في عمر سنة برجز بولدر على ماضي برتن دي قرآن اشتم برن وقب شغر غادي هم صحابة رأينا نشجين biz buldirikti bir tünüşünde Kur'an'ın işten birleşin okura yani Kur'an bitinde 30 cüzdan tıraşla bit yani 10 cüzün okup çıkarga deminde hem ayta kimde kim şu kul Allah'ını bir tünde okuyken de oldu Kur'an'ı işten birin okugan kebek buladı. Әмма инде монда дөрес аңлара кирәк, ничә галимнәр әйтә, бу аңлатмый. Сынап тормый 10 җүз укыган шикелле ни аласың? Әҗр аласың яки анда Кул Аллаһны уку теге Фатиха сүрәсен укуны алмаштыра. Әмма мәгънә ягыннан Коръәннең эштән беренә тиң. Чөнки беләбез, Коръән бит инде берсе булса әмерләр, Аллаһта нәрсән булса әмер итә, шулай бит инде хөкемнәр инде. Тыя, нәрсәләрен булса, бер өлеше кыссалар булса, төрле гыйбрәтле пәйгамбәрләр кыссасы, анда төрле кавымнар кыссасы булса, һәм өченче төре инде Аллаһ Тәгалә турында, таухид турында, шулай бит. Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатлары, шулай бит Аллаһка гына гыйбадәт кылырга, Аллаһ гына идарә итә, шуның турында һәм шуңа Коръәннең эштән берилеше. Ягъни бу аңлата, бу Коръәннең мәгънә ягыннан эштән бер өлеше икәнен. Әмма бу әйтми, тапкыр Коръәнне укып чыкканда тулысынча Коръән укып чыккан әҗр аласың дип. Ягъни ихласын укыган икән син Фатиха сүрәсен укырга кирәк дип. Юк. Бу инде күрсәтә, шушы мәгънәви яктан Коръәннең эштән беренә тиң дип инде. Һәм инде менә хәзер инде аятларына күрсәк, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Кул һуаллаһу аһад. Әйтти, ул Аллаһ бер ди. Кул дигән сүз ул әйт дип тәрҗемә ителә. Менә Коръәндә ешшери торган сүзләрнең тәрҗемәсен шулай яклап барсак, бер аерым блокнотка ма, дәфтәргә ма алып шулай хәерле. Чөнки Коръәндә ешшери торган сүзләр бар. Мәсәлән, кул әйт дигән сүз, хуа ул дигән сүз Аллаһны беләбез инде шулай бит. Аһад, ягъни бер дигән сүз. Кул һуаллаһу аһад, ягъни менә бу күрсәтә Аллаһ Тәгалә бер, аның инде тиңдәш заты, аның белән бергә идарә итүче, аның белән бергә хөкем итүче, аның белән бергә ризык бирүче беркем дә юк. Ягъни ул бер. Ягъни дөньяда ул бер. Ягъни бит кайбер фәлсәфәдә, фәлсәфи агымнарда дигән кайбер диннәрдә бар бит инде шулай бит. Мәсәлән, җирнең үз Алласы, кояшның үз Алласы, шулай бит мультфильмнар күрсәтәләр безгә төрле фәлсәфәләрне өйрәнәйек әле. Менә төрле киятләрдә анда Зевслар, Геракллар анда бар бит инде, кояшның, айның үз Аллалары дип. Бу әйтә юк, Аллаһ ул бер. Ягъни бөтен галәмнәр, бөтен галактика белән бер Аллаһ кына идарә итә. Аның ярдәмчеләре дә, секретарьлары да, башка бер кемнәре дә юк. Аллаһ Тәгалә бер үзе генә, һәм шуңа да инде шул үзе генә булганга күрә, үзе генә ниъмәт бирүче булганга, үзе генә ризыкландыручы, безгә һавасын, җирен, кояшын биргәнгә күрә, без аңа гына беркемне тиңләмичә, беркемне тигез итеп күрмичә, беркем белән чагыштырмыйча, бары тик үзенә генә гыйбадәт кылырга, аны гына яратырга, аннан гына сорарга, аңа гына табынырга тиешлебез. Ягъни ул хакыйкый илаһ, мәгъбуд бихаққы, илаһ, гыйбадәткә лаеклы, чөнки ул гына идарә итә. Аның гына үзенә хас исем сыйфатлары бар. Һәм икенче аятта әйтә Аллаһу самад ди. Нәрсә ди? Русча әйтсәк, самодостаточный дип, Аллаһ самодостаточный дип тәрҗемә ителә, әмма татар телендә һәр нәрсә аңа мохтаҗ, ул һич нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Ягъни татар телендә инде без бер сүз белән генә әйтә алмыйбыз. Теге рус телендә самодостаточный бер сүз белән әйтә алсак та, әмма татар телендә инде ул самад, ул менә ул бер нәрсәгә мохтаҗ түгел, бөтен нәрсә Аллаһка мохтаҗ. Ягъни ул иң бае беркемгә мохтаҗ түгел. Без бит инде адәм балалары, Әнтум фуқара иля Аллаһ ди, Аллаһ Тәгалә. Сез ди Аллаһка фақирсез ди, мохтаҗсыз ди. Без һәр вакытта да нәрсәгәдер мохтаҗ. Шулай бит? Я ашарга кирәк, я эшәргә кирәк, я кием кирәк безгә киенергә, я безгә кыш көне җылынырга, җылы үй кирәк безгә. Безгә ярдәмгә балалар кирәк, картлык көндә безнең карасына ярдәм итсеннәр өчен. Шулай бит? Безгә арыдык икән, йокы кирәк, безгә йокларга кирәк.
Безгә һәр вакытта нәрсәдер кирәк безгә. Даими рәвештә без нәрсәгәдер мохтаҗбыз. Ә Аллаһы Тәгалә беркемгә, бер нәрсәгә мохтаҗ түгел. Һәм шуңа да менә бу Аллаһы Тәгалә күрсәтә нинди байлыкка ия булуына. Карагыз. Бөтенесе мохтаҗ. Ул ашамый да, эчми дә, йокламый да, аның байлыгы шиксез. Беркемгә мохтаҗ түгел. Һәм бөтенебез инде нәрсә аңа мохтаҗбыз. Һәм нәрсә ди? Ләм ялид ва ләм юлад ди. Тудырмады һәм тумады ди. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә беркемнән дә тумады, аның әти-әнисе дә юк, әби-бабасы да юк, һәм шулай ук балалары да юк, кызы да, малае да. Ягъни кайбер бит сыйфатлады, шулай бит инде фәрештәләр Аллаһ Тәгаләнең кызлары дип, аузу билlah, шулай бит инде. Анда Узайр Аллаһның улы дип яки Мәсих Аллаһның улы дип ничек менә Ан'ам сүрәсендә дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә бит 101-нче аятта: "Бади'ус самавати вал арди", ул күкләрне һәм җирләрне юктан бар итүче ди. "Анна якуну лаху валаду ва лам такул лаху сахиба", аның бит хатыны да юк. Ничек итеп каян килеп аның улы булсын ди. "Ва халака кулли шайин ва хува би кулли шайин алим", ди. Ул бар нәрсәне юктан бар итте ди. Ул барчаны белүче гыйлем иясе ди. Менә монда да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, ул инде беркемгә дә мохтаҗ түгел һәм беркемне дә инде тудырмады. Һәм шулай гale Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә шушы әйткән бит, Узайр ибн Аллаһ дип, Мәсих шулай ук насаралар әйтте, аның малае дип инде. Һәм моңа да шулай ук Коръәндә инде ни бар? Русча әйтсәк, опровержение инде, аңлатма. Нәрсә ди? "Вакалат al-яһуду Узайр ибн Аллаһ" ди. Яһудлар әйттеләр ди, Узайр ди Аллаһның улы дип. "Вакалат ан-насара Мәсих ибн Аллаһ", һәм шулай насаралар да ди, Мәсих Аллаһ улы дип әйттеләр. Ягъни Гайса пәйгамбәрне Аллаһның улы дип әйттеләр ди. Һәм нәрсә ди? "Залика каулухум би афвахихим" ди. Булар барысы да аларның авыз телләре белән әйтелгән сүзләр генә ди. "Юдаһиуна каулаллазина кафару мин кабл, каталахумуллаһ анна юфакун" ди. Алар шул сүзләрне дә әүвәл булган имансызлар әйткән сүзләргә ди, ошаган ди. Һәм алар Аллаһ аларны хәлак итсен ди, ничек инде алар хаклыктан тайпылдылар ди. Менә бу аятта да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Аллаһы Тәгаләнең бернинди балалары да, бернинди оныклары да, уллары да, кызлары да юк икәнен. Чөнки Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел, әйттек бит инде, без балаларыбызга мохтаҗбыз, хаклык көндә безнең карасына ярдәм итсеннәр. Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел аңа. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шуңа ахырдан әйтеп куя, нәрсә ди? "Валам якул лаху куфуан ахад", беркем дә аңа тиңдәш түгел ди. Ягъни бу күрсәтә Аллаһы Тәгаләне бер нәрсә белән дә инде чагыштырырга, тиңләргә ярамый. Лейса камислуху шайун. Аллаһны чагыштырып була торган, Аллаһка тиң, Аллаһ белән менә бу карап була торган инде тиң, охшаш бер нәрсә дә юк ди. Аны Аллаһы Тәгалә дигәндә, аның исем сыйфатлары булганда безнең каршыбызда ак бит булырга тиеш. Без аны бер нәрсә белән, беркем белән чагыштырырга тиеш түгел. Аның теге исем сыйфатларында кешенекенә яки хайванныкына ошатырга, чагыштырырга ярамый. Алла сакласын. Бу бик зур гынах. Һәм монда да инде дәлил булып тора, Аллаһы Тәгалә беркемгә ошаман. Һәм бу сүрә инде күрсәтә, менә бу Аллаһның үзенең исем сыйфатларында бер итергә. Һәм икенче зур файда, Аллаһ иң бае дигәч, ул беркемгә мохтаҗ түгел, бөтенебез мохтаҗ дигәч, безнең бөтен кирәк-яраклар булганда, безгә нәрсә генә кирәк булмасын, без инде Аллаһы Тәгаләдән генә сорарга кирәк. Чөнки кеше нәрсә ди? Ул загыйф, ул һәр вакытта нәрсәгәдер мохтаҗ. Аллаһы Тәгалә беркемгә мохтаҗ түгел. Шулай булгач, менә без кемгә барабыз? Бар ди кеше, ул бик бай, бер нәрсәгә мохтаҗ түгел. Һәм бар кеше үзенә ишенешкә ялгый, үзенә әле нәрсәдер җитеп бетми. Без кемгә барабыз? Теге бай янына барабыз бит. Шулай бит, әгәр дә безгә әҗәткә алып торасы була икән, берәр эш эшлисе бар икән. Һәм монда галәмнәрнең тәрбиячесе, барлык байлык аның кул астында булган, Аллаһы Тәгаләгә без беренче чиратта мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Раббым,
балабыз юк, бала бирсәң иде. Раббым, эшем юк, эш бирсәң иде. Раббым, сәламәтлегем какшады, сәламәтлегемне кайтарсаң. Раббым, миңа гыйлем алырга тауфик бирсәң иде. Раббым, сәфәргә чыгасым, сәфәрдә исән-сау әйләнеп кайтасым дип, менә без шушы байлык иясеннән сорарга тиешбез. Һәм өченчесе күрсәтә, менә бу гыйбадәт ихластан гына, Аллаһка гына тиешле. Чөнки ул гына шундый бай булгач, ул гына бирүче булгач, нәрсәгә әле без бүтән затларга табынырга тиешбез. Сорау туа, шулай бит? Нәрсәгә без арадашчылар алып Аллаһка якынаерга тиешбез? Кайчан Аллаһ Тәгалә безне ишетеп, күреп тора, һәм ул иң бае була. Шуңа да инде аннары тагын нинди файдалабыз? Аллаһ Тәгалә бер нәрсә белән чагыштырырга ярамый. Аллаһ Тәгалә белән чагыштыра торган, аңа тиңдәш куя торган, якын куя торган инде бер нәрсә дә юк. Шуңа күрә менә бөтен галактикалар, бөтен күк җирләр кемгә мохтаҗ? Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗ. Аллаһ Тәгалә ризыгына, Аллаһ Тәгаләнең идарә итүенә, Аллаһ Тәгаләнең гадел хөкемлегенә. Шуңа күрә менә бу сүрәләрне белү бездә иманыбызны, тақвалыгыбызны тагын да арттыра, тагын да куәтли күңелләрне, тагын да Аллаһка якынайтырга өнди торган шундый бик көчле сүрәләрнең берсе булып тора. Аллаһ Субханаһу Тәгалә шушында ишеткән тәфсирне, файдаларны алып тормышта кулланырга язсын, һәм намазларыбызда укып тагын да хушукланып, тагын да намазыбызда тәм, ләззәт табып, намазларыбызны башкара язсын. Аллаһ Тәгалә һидаят тәүфик биреп, шушы сүрәләр белән инде гамәл кылып, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп эйләсен. Субханакалла бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.